Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Киширләсәң бик авыр, аны кичерә хәзер олы яшьтәге безнең кешеләр кичерә дә алмый. Коронавирустан ревакцинация ясату турында нәрсәләрне белү мөһим? Пока 20% порога заболеваемости учащихся мы нигде не достигли. Район башлыгының чираттагы туры эфирында актуаль темалар буенча фикер алыштылар. Мы уже раньше сажали, в начале года растили. Мәлбагышта клонлаштырылган агачлар утырту чарасы оештырылды. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәкбез. Район башлыгы үзенең Instagram аккаунтында чираттагы туры эфирын үткәрде. Эфир кунагы Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең Әлмәт, Зәйлин, Нагорск, Сарман районнарында территориаль бүлеге начальнигы Ирина Хайруллина булды. Эфирның төп темалары вакцинация, чикләүләр һәм мәктәпне карантинга ябу мөмкинлеге. Тулырак алдагы материалда. Турыдан-туры эфир вакытында Тимур Нагуманов прививканы Әлмәт үзәк район хастаханәсендә Түбән Мактамада, районның фельдшер-акушерлык пунктларында, 3-нче поликлиникада, Татнефть медсанчастендә һәм Панорама сәүдә үзәгендә ясарга мөмкин булуын тагы бер кат искәртеп үтте. Шул ук вакытта яңа коронавируска каршы чаралар белән бәйле рәвештә вакциналаштыру пунктларына йөкләнеш артты дип искәртте. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, соңгы 2 көн эчендә район хакимияте өстәмә прививка пунктларын оештыру мәсьәләсе буенча фикер алышты. Места есть, мы под эти места можем выделить Урыннар бар. Моның өчен без яшьләр үзәген яки башка объектларны да бирә алабыз. Тик моның өчен вакцинацияны үздерә алырлык квалификацияле белгечләр җитми. Квалифицированных специалистов, чтобы они могли эту вакцинацию проводить. Башлык билгеләп үткәнчә, хәзер медикларга ярдәмгә ординаторлар килде. Әмма хастаханәләр һәм сырхауханәләр барыбер югары йөкләнеш белән эшлиләр. Узган атнада барлык пунктларга да көненә 100 кеше туры килсә, 11 октябрьдә уртача 700-дән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Эш бирүчеләрнең хезмәт коллективларына мобиль прививка бригадаларын чакыру мөмкинлеге бар. Шулай ук Әлмәт мэры район халкын прививка ясар өчен дәүләт хезмәтләре порталы аша алдан язылып килергә өндәде. И, соответственно, будем приходить к своему времени. Таким образом, намного меньше будет ажиотажа и очередей. Бүген Татарстан Республикасында һәм Әлмәт районында коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны буенча эпидемиологик хәл катлаулы. Бу хакта эфирның икенче өлешендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсенең Әлмәт, Зәйлин, Нагорск, Сарман районнарында территориаль бүлеге начальнигы Ирина Хайруллина сөйләде. Ул сентябрьдән сезонлы респиратор вирус инфекцияләр белән авыручылар санының югары дәрәҗәсе фонында коронавирус инфекциясе һәм хастаханәдән тыш пневмония белән авыручылар санының артуы күзәтелә дип билгеләп үтте. Агымдагы елның сентябрь аенда 6974 кеше шәһәрнең дәвалау оешмаларына мөрәҗәгать иткән инде. Күрсәткеч буенча бу 100 мең кешегә 33 меңнән артык авыру туры килә. 2020 елның шул ук чоры белән чагыштырганда авырулар саны 26%-ка артыграк дигән сүз. Узган ел сентябрь аенда 5522 очрак теркәлгән булган. 522 случая. Белгеч билгеләп үткәнчә, пенсионерлар арасында авыручылар саны 37%-тан 58%-ка кадәр арткан, ә эшләүче халык арасында 50-дән 22%-ка кадәр кимегән. Белгеч билгеләп үткәнчә, бу вакцинация белән бәйле. Эшсез халыкның авырулар саны элеккеге дәрәҗәдә 12-13% тирәсе калган. Шулай ук халыкның вакцинацияны медицина күрсәткечләре буенча кичектерелеп тору ничкәлекләре кызыксындыра. Башлык бу теманы да кузгатты. Его дают минимум 3 врача. Кагыйдә буларак, аны ким дигәндә 3 табиб бирергә тиеш. Аның өчен регистратура аша үзеңне дәвалаучы табибыңа мөрәҗәгать итәргә кирәк. Уже и выдаваться будут. Для того, чтобы получить эту справку, необходимо обратиться опять-таки в регистратуру и к своему лечащему врачу. QR-код урынына медицина кичектерелү белешмәсе генә күрсәтергә хокуклы. Шулай ук район башлыгы Әлмәттә респиратор вирус инфекцияләре белән авыручылар санының сезонлы артуы аркасында мәктәпләрне ябарга җыенмауларын билгеләп үтте. Основанием официальным для приостановления работы школ Уку йортларының эшчәнлеген туктатып тору өчен укучыларның 20% авыру булырга тиеш. Әлегә андый саннарга җитмәдек. Белүемчә, бүген иртән бу сан 4,8%-ны тәшкил итә иде. мы нигде не достигли. Сегодня на утро, по-моему, было 4,8%, насколько я помню. Вәзгыять мониторингы көн сайын дәвам итә. Татарстанда COVID-19 пандемиясы башланганнан бирле барлыгы 28,035 кеше таҗлы вирус юктырган. Аларның 23733 терелгән. 1,136,847 татарстанлы вакциналаштырылган. Шуларның 969,547-се икенче компонентны алган. Шул исәптән Әлмәт башкарма комитетында да биредә ярты елдан соң кабат вакцинация ясату кампаниясе башланып китте. Тулырак Алсу Амирова сюжетында.
Тожлы вирусқа қаршы вакцина сатқаннан соң антитеншиклер кеше организмында ярты ел дәвамында бар. Шуңа күрә бу процедураны ярты елдан соң кабатлау хәерле дип белгечләр. Бүген мин ревакцинация Спутник Лайт белән ясала. Беренче вакцинациядан соң ярты ел узганнан соң Спутник Лайт ясала. Первую прививку, более-менее нормально. Беренче прививканы әйбәт кичердем, температура юк иде. Кемнәрнеңдер температура күтәрелде дип ишеттем. Минем үземнең бераз гына укол урыны авыртып торды. Башкалай берәйбер дә булмады. Бу мөгаен организмнан да торадыр. Минем хәлем яхшы булды. Наверное, это все-таки зависит от организма человека. У каждого по-разному. У меня ничего такого не было. Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко соңгы атнада халыкны коронавирустан вакциналаштыру темпларын арттырган регионнарга рәхмәт белдерде. Бу исемлеккә Татарстан да керде. Бездән тыш вакцинация темпларын Чечня, Чувашия Республикасы, Иваново, Брянск өлкәләре һәм Севастополь үстергән. Вакцинация темплары арту республикабызда 11 октябрьдән кергән чикләүләр белән бәйле. Безнең иҗат төркеме Әлмәт халкының 11 октябрьдән кертелгән чикләүләргә карата карашын белергә уйлады һәм менә нинди фикерләр ишетте. Дөрес кабул итәм. Чөнки ширләсәң бик авыр, аны кичерә хәзер олы яшьтәге безнең кешеләр кичерә дә алмый. Аның алсын инде Аллаһ Тәгалә эшедә гомер бетсә аның ул чикләүләр кертсә кертмәсә дә ул ширдән дә терелгән кешеләр бар. Мин нитәм, узакка гына сузылмасын. Булсын. Әзрәк яшьләрне моны примерәзә кыссын. Яшьләр безобразие алсыннар, аларга яшь кешегә ул не алырга, кадатырга. Надо было раньше ограничения делать, когда массовые мероприятия проводили, концерты. Источник там. Даже не знаю, что сказать. Столько людей, столько мнений. Мин үзем вакцинация ясаттым, шуның өчен күңелем тыныч. Хәзер сәүдә үзәкләренә кергәндә һәр вакытта телефонымда QR кодны әзерләп куеп күрсәтәм, шулай ук үзем белән паспортта йөртәм. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты Лучшелмә телекомпаниясе. Татарстанда халыкка ярдәм күрсәтү өчен федераль кайнар линия янәдән эшли башлады. Волонтерлар 65 яшьтән өлкәнрәк өлкәннәргә QR-код алуда ярдәм итәчәк. Вакцинация турында сертификат алу буенча сорауларны 800-234-11 телефоны буенча кайнар линияга шалтыратып сорарга мөмкин. Башка темаларга Азнакай районы мәктәпләрендә нефтчеләр ярдәме белән ачылган биологик класслар уңышлы эшләп килә. Мондай лабораториялар Победа бистәсендә, Мәлбагыш мәктәбендә һәм Актубай бистәсенең 2нче мәктәбендә бар. Яшелләндерү программасы кысаларында Мәлбагыш урта мәктәбе территориясендә клонлаштырылган агачлар утырту чарасы оештырылды. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина сөйли. Бүгенге көндә укучылар көче белән Азнакай, Әлмәт һәм Мәлбагыш авылы территорияләрендә барысы 2000-нән артык агач утыртылган. Инде көзге агач утырту эшләре тәмамланып килә. Бүген Мәлбагыш мәктәп лабораториясендә микроклонлаштыру ярдәмендә чыгарган биоматериалдан үстергән 50 агач үсентесе утыртылды. Булар усак, кайын һәм сирин агачлары. Сүз уңаеннан, август айында инде мәктәп яны территориясенә 50 агач утыртылган булган. Алар барысы да яңарып үсеп киткәннәр. Мәктәп директоры Эльмира Бахманова әйтүенчә, балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Биолаборатория җәй көне дә туктап тормаган. Мондый мөмкинлек биргән өчен нефтчеләребезгә зур рәхмәт, диде директор. Для высадки деревьев гости наши Светланы Геннадьевны, которая приезжала летом и высадила... Дионова утырткан үсентеләрне утыртабыз. Июль уртасында утыртылган үсентеләрне укучылар август айында теплицага күчергәннәр иде. Шулай ук без бүген нефтчеләр көнендә килгән кунаклар Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Наил Мәганов утырткан үсентеләрне дә утыртабыз. Мы уже раньше сажали, в начале года растили. Без инде уку елы башында үзебезнең лабораториядә үстергән агачларны утырткан идек. Миңа калса, бу безнең өчен искиткеч тәҗрибә. Без лабораториядә үзебезне ниндидер дахилар кебек хис итәбез. Әйләнә-тирәбезне яшелләндерәбез. Бу бик шәп. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда 36 мең күп балалы гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителгән. Бу хакта Татарстан Республикасы Хөкүмәте йортында узган республика киңәшмәсендә Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министрының беренче урынбасары Артур Галиев хәбәр итте.
Бүген исемлеккә 56 мең күпбалалы гаилә кертелгән. Аларның 65% участоклар белән тәэмин ителгән инде. Министр урынбасары хәбәр иткәнчә, хәзерге вакытта 7 муниципалитет күпбалалы гаиләләрне җир кишәрлекләре белән тулысынча тәэмин иткән. Булар Әгерҗе, Аксубай, Апас, Мамадыш, Балык бистәсе, Спас, Тәтеш районнары. Артта калучылар арасында 10 муниципалитет. Аларда бу күрсәткеч нибары 50-80% тәшкил итә. Түбән Кама, Баулы, Лениногорск, Яшелүзән, Бөгелмә, Лаеш, Кумара, Арча һәм Әлмәт. Әлмәт районы буенча 2632 гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителгән. Чиратта тагын 1652 гаилә. Җир кишәрлекләрен бирү нормасы Татарстан буенча 6 сутыйдан алып 20 сутыйга кадәр. Әлмәт шәһәрендә 3 балалы гаиләгә 6 сутый, авыл җирлекләре өчен 11 сутый җир бирелә. Ә хәзер без кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Алга таба безнең чыгарылышта. Шунда инде Әлмәткә яңа бер легенда алып кайтты. Яңа бер легенда бүләк итте. Әлмәттә Каракүз исемле географик перформанс куелды. Порассуждала и решила, что меня надо отдать в эту область. Вера Бушурованың шәхси күргәзмәсе ачылды. В будущем я хочу стать великим пловцом и поставить рекорд мира. Мирас спорт комплексында аркада йөзү буенча ярышлар узды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Татарстан мәчетләрендә гышыр садакасы җыю дәвам итә. Халыктан җыелган бәрәңге, кишер, кәбестә, кызыл шөгендер, бурыч, кабак, тузлаган һәм консервланган әйберләр бал мохтаҗларга һәм шәкертләргә озатыла. Билгеле булганча, Татарстанда диния нәзарәте башлангычы белән гышыр садакасын җыю һәм халыкның мохтаҗ катламнарын азык-төлек белән тәэмин итү кампаниясе башланды һәм 2021 елның 25 сентябрь Татарстанда гышыр көне дип игълан ителде. Гышыр садаканың махсус төре. Ул мөселман кешесенең үстергән уңышын җыеп алганнан соң, аның 10-1 мохтаҗларга бирүдән гыйбарәт. Татарстанда 2017 елда 160 тонна, 2018 елда 600 тонна, 2019 елда 1109 тонна, 2020 елда якынча 1000 тонна гышыр садакасы җыеп таратылган иде, дип Татар-информ агентлыгы хәбәр итә. Әлмәттә дә бу юнәлештә эш җайга салынган. Теләге булганнар гышыр садакасын районыбызның үзәк мәчетенә яки Волгоградская урамы 24-нче йорт адресы буенча урнашкан мәдрәсәгә мөрәҗәгать итә ала. Башка темаларга, аның картиналарына карасаң, иҗат һәм гармония дөньясына чумасың. Ул йөзләгән картиналар авторы, педагог һәм берничә дистә талантлы рәссамнарның остазы да әле. Булар барысы да Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Вера Бушурова турында. Вера ханымның юбилее уңаеннан Әлмәт картиналар галереясында авторның шәхси күргәзмәсе ачылды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Красиво очень. Вера Игнат кызы Бушурованың 75 еллык юбилее уңаеннан оештырылган төсләр дөньясы дип аталган күргәзмәдә авторның тормышын белергә, кичәгесе аша киләчәккә өметләрен тоемларга була. Әлмәт шәһәренең беренче балалар сәнгать мәктәбенә ул 1967 елда килә һәм хәзерге көнгә кадәр шунда эшли. Ә барысы да аның балачагында рәсем ясарга яратуыннан башлана. Определила моя старшая сестра. Я любила очень рисовать, как все дети. Минем зур апам шулай уйлады. Рәсем ясарга яраткач, ул шушы өлкәгә укырга бирергә кирәк дигән фикерен әйтте. Шуннан бирле инде мин иҗатта. В 61 году в Лениногорске открылось художественное училище. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, озак еллар беренче балалар сәнгать мәктәбе укытучысы булып эшләүче остазның гомер бәйрәмен Нефтьчеләр башкаласының иҗат вәкилләре дә уртаклашты. Такой светлый, прозрачный осенний день мы можем встретиться в картинной галерее. Шундый якты, җылы, матур көзге көндә картиналар күргәзмәсендә оешуыбыз очраклы түгел. Вера Бушурова белән без күптәннән таныш. Эшләү дәверендә аңардан бик күп көч, энергия аласың. Барлык эшләрне дә ул җиңел башлап җибәрә, чөнки ул үзе дә бәйрәм, иҗат кешесе. Алга таба да иҗат итеп безне сөендереп яшәсәгез иде. И мы работали, получать это удовольствие, да? Вера Бушурова хөрмәтенә ачылган күргәзмәдә юбилярга бик күп җылы сүзләр, котлаулар һәм теләкләр яңгырады. Аның туганнары, якыннары, укучылары һәм күп санлы хезмәттәшләре аңа соклану һәм рәхмәт сүзләрен белдерде. Вера Игнатьевна үзе дә хезмәттәшлек иткән оешмаларга бүләкләр ясады. Флоренция, Флоренция, вот она в середине, на втором ярусе. Вера Игнатьевнаның күп кенә әсәрләре Кама авыр ягы табигатының лирик образларын, Әлмәт төбәгенең авыл һәм шәһәр күренешләрен ачып бирә. Ерак илләргә сәяхәттән алган тәэсирләрен ул Галопом по Европе сериясенең күп санлы хезмәтләрендә чагылдыра. Әлмәт картиналар галереясында Вера Бушурова иҗаты белән ай буе хузурланырга мөмкин булачак. Фирай Юнусова, Рамиля Хамидуллина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә хатын кызның һәм туган якның гомумиләштерелгән мифологик образы, матурлык һәм гармония, алга хәрәкәт итү һәм максатка ирешү өчен берләшүне күрсәтүче Каракүз сыны урнашкан. Шул ук исемдәге сквер балалар бакчасы да бар. Ялларда шәһәребез халкы фристайл заманча бию студиясының Каракүз исемле географик перформансын карый алды. Татар драма театрында узган премьерада бездә булып кайттык. Фристайл заманча бию төркеменә 2013 елда нигез салына. Студия Татарстан Республикасы президенты стипендиаты, Халыкара бөтен Россия Республика конкурслары лауреаты. Җитәкчесе Максим Апраксин Татарстан Республикасы мәдәниятендәге казанышлары өчен күкрәк билгесе иясе. Ел саен Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән коллектив зур сәхнәләрнең берсендә үз тамашачысына чираттагы проектын тәкъдим итә. Никому не для секрет, что у нас уже в Альметьевске замечательный, памятник Каракуз. Бер кем өчен дә сер түгел, Әлмәтебездә Каракүз сыны бар. Июльдә Каракүз этнофестивале да узды бит. Бу тарих һәр вакыт яшәргә тиеш дип уйладык һәм легенда үзенчәлекле үсештә була ала икәнне күрсәтергә булдык. Всегда. И мы решили, что тем самым мы можем показать, как легенда может развиваться по-особенному. Төрки халыклар эпосы героинясы төрле яклы образ гәүдәләндерә. Кирәк булганда ул якыннарын яклаучы сугышчы да, йортын кайгыртучы хатын-кыз да. Биюнең төп атрибуты шушы бамбук таяк. Ул махсус ясатылып Казаннан кайтартылган. Искиткеч. Аларның биюләрен беренче генә тапкыр карамыйбыз инде. Бу коллектив яңадан яңа әллә нинди матур биюләр. Хореографларга рәхмәт. Магановка рәхмәт. Каракүз легендасынан безгә шундый Әлмәткә яңа бер легенда алып кайтты. Яңа бер легенда бүләк итте. Балаларга рәхмәт. Первый раз такое вижу вообще, и в основном не посещаю такие мероприятия, но теперь буду каждый месяц. Мне понравилось. Эмоции крутые на то, что мы сами занимаемся в студии фристайл. Мы уже видели не раз такое. Август дәвамында әзерләнгән спектакльнең демо-версиясын тәүге кабат нефтчеләр көндә урам форматында күрсәттеләр. Ул тамашачыларда шул чакта ук кызыксыну уятты. Лина Хәсәншина, Олия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мирас спорт комплексында аркада йөзү буенча ярышлар узды. Республикабызның көньяк-көнчыгышының яшь йөзүчеләре җыелган спорт чарасында безнең төшерү төркеме булып кайтты. Йөзү федерациясе үткәрә торган республик күләм ярышта 217 бала катнашачак. Биредә 8-11 яшьлек балалар 50, 100, 200 метр йөзәчәк. Йөзү Әлмәттә бигрәк тә соңгы елларда аеруча популярлашкан спорт төрләренең берсе булып тора. Мирас бассейнында Әлмәтлеләрдән тыш Бөгелмә, Лениногорск, Баулы шәһәрләреннән, Урысу бистәсеннән yüзүчеләр җыелды. Нефтчеләр башкаласын 23 һәм 25 мәктәп Олимпия резервындагы спорт мәктәбенең Мирас командалары тәкъдим итте. Шәһәребез халкының сәламәт физик яктан нык булуында әлбәттә нефтчеләр өлеше зур. Татнефть компаниясе ярдәме белән Мирас спорт комплексында тудырылган шартлар ярышлар уздырырга да, профессионал спортчылар үстерергә дә ярдәм итә. Основной спонсор Федерации плавания города Альметьевска. Компания Татнефть. Әлмәт йөзү федерациясының төп иганәчесе Татнефть. Бу акчалар укыту тренировка үткәрүдә дә, тренерлар һәм хөкемдарлар составын формалаштыруда да, медицина хезмәте күрсәтүдә дә кирәк. Әлеге акчалата ярдәмнән башка йөзүне үстерү авыр булыр иде. В конце концов, даже медицинский обследование, медицинское сопровождение пловцов, он нуждается в финансовых средствах. Актив мәшгуль балалар саны арту белән компетентлы тренерлар саны да арта. Аркада йөзүчеләр арасында уздырылган ярышта хөкемдарлар эше дә оешкан төстә барды. Мондый ярышлар алар өчен дә тәҗрибә алышу булып тора. У нас присутствуют судьи второй, третьей категории. Икенче, өченче категориялы хөкемдарлар Лениногорск, Бөгелмә, Баулы, Урысудан. Менә мондый чараларда без тәҗрибә белән алышабыз. Без аларга барып нәрсәгәдер өйрәнәбез. Алар безгә килеп. Чему-то учимся, они к нам ездят. Хөкемдарлар, тренерлар, йөзүчеләр ковидка каршы чикләнүләргә карамастан ярышлар алга таба да узар дип өметләнә. Билгеле, югары нәтиҗәләргә ирешер өчен һәр спортчыга һәр даим ярышу кирәк. Я участвовала в соревнованиях более высокого уровня. Югарырак дәрәҗәдәге ярышларда катнашканым бар. Мондыйлар үзеңне сынап карага, яңа дистанциялар узарга мөмкинлек бирә. Попробовать проплыть новые дистанции. Виктория Левицкая да, аның белән бергә Егор Тарасов та җиңүчеләр исемлегендә. Я обычно стараюсь. Тренировкаларда тырышам, шәһәрләргә йөрисе, урыннар аласы килә. Киләчәктә бөек yüzүче буласым, дөнья рекорды куясым килә. Ставить рекорд мира. Лина Хәсәншина, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, Олия Бәйрәмалова, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.